Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Күтілген үзгәреш. Бөгелмә Үзәк район хастаханасының төп корпусы ишекләрен ачты. Спасибо Рустаму Нургалиевичу, Раису Республики Татарстан, который принял принципиальное решение, чтобы в кратчайшие сроки максимально следующим годом основной вид работы завершить. Бизнесқа кіші яштен, эшмәкәрлек һәм мәгариф вәкилләре белгечләр әзерләүдә яңа алымнар эшләү өчен берләште. Уку йортларында балаларны заманча юнәлешләр белән таныштырып калырга гына түгел, чыннан да һөнәрне сайларга этәргеч бирә торган реаль мөхит тудырга кирәк ди алар. Белгечләр кисәтә, көзен үләнне яндыру фаҗигага китерергә мөмкин. Разжигать огонь на дачных участках можно только с учетом правил противопожарного режима и соблюдая разрешенное расстояние от дома до источника огня. Татарстанның сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатихов Бөгелмә Үзәк район хастаханасында булып китте. Күптән көтелгән вакыйга, капиталь ремонттан соң аның төп корпусын ачтылар. Бу 1962 елда төзелгән бинада моңарчы бер тапкырда масштаблы реконструкция үткәрелмәгән булган. Тулырак алдагы материалда. Район үзәк хастаханасы ачылу өчен бәйрәм. Табиблар өчен дә, пациентлар өчен дә. Капиталь ремонтланган бинага беренче булып терапия бүлеге күчәчәк. Үзәк район хастаханасында этаплап неврология, кардиология, реанимация бүлекләре, хирургия, шулай ук клиник диагностика лабораториясе кайтачак. Первый этап модернизации. Бу стационар мәйданнарын модернизацияләүнең беренче этабы лаеклы ремонт булып узган. Хирургия бүлеге, терапия, неврологик авырулар өчен беренчел кан тамырлары үзәге бирегә кире әйләнеп кайтачак. Иң яхшы шартлар тудырылган, яңа медицина җиһазлары урнаштырылган. 2022 елда башланган капиталь ремонт вакытында Үзәк район хастаханасының төп корпусында эчке инженерлык шелтәрләре тулысынча алыштырылган. Тәрәзә һәм ишекләр яңа, фасад бизәлеше башкарылган, территория төзекләндерелгән, яңа җиһазлар урнаштырылган. У нас еще много работы. Бездә әле эш күп. Кыска вакыт эчендә эшләрне тәмамларга карар кылган Рөстәм Нургалиевичка рәхмәт. Кешелексез шартларда эшли иде табиблар. Әле ремонт дәвам итә. Төзекләндерү бара торган бүлекләрдә эшләүчеләр тиздән үз биналарының ничек булачагы үрнәген күрә ала. Киләсе елда капиталь ремонт кабул итү, диагностика, лор, офтальмология һәм травматология бүлекләре урнашкан бинаның икенче корпусында башланачак. Тулы ремонт азык-төлек блогын, морг һәм даруханәне дә кертеп, якындагы 2 ел эчендә төгәлләнәчәк. Айсылу Миннебаева, Ям Яхин, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, ихтисат өчен кадрлар әзерләү турында фикер алыштылар. Креатив процесслар фабрикасында шәһәр һәм төбәк үсешенең ике төп өлкәсе, эшмәкәрлек һәм мәгариф вәкилләре җыелды. Диалогны ныгыту өчен оештырылган чара хезмәт базарының заманча таләпләренә җавап бирә торган квалификацияле кадрлар әзерләүнең актуаль мәсьәләләренә багышланды. Бу хакта тулырак хәбәрчебез Алсу Нуриева материалында. Мы вместе раскрываем потенциал каждого, собственно, мы здесь и собрались, чтобы попробовать раскрыть потенциал через личный пример, Беренче лицей интернат директоры Райнур Хамидуллин укучының индивидуаль үсеш траекториясе турында сөйли. Аларның уку йортында укучылар яшьтән үк проект эшчәнлегендә үзләрен үстерәләр дип ассызыклый. Мы придерживаемся концепции школа-центр социума. Biz мәктәп социум үзәге концепциясе белән эш итәбез. Без җәмгыятькә социумга ачык һәм барлык катнашчыларны да җәлеп итәбез. Ягъни укучы, укытучы һәм әтиәни генә түгел. Шулай ук бизнеста, партнерлыкта, әтиәни һәм укучыда. Һәм шул рәвешле генә без чыннан да югары кыйммәтләре булган яңа буын үстерү миссиясенә якыная алабыз. Своей миссией взрастить вот это новое поколение с высокими ценностями. Очрашу кысаларында Әлмәт уку йортлары вәкилләре белем бирү процессын модернизацияләүнең уңышлы тәҗрибәсе белән уртаклашты. Алар укыту программаларына теоретик әзерлек практика белән бергә алып барыла торган дуаль белем бирү элементларын кертү турында сөйләде.
Hüner soylау, келешегіңні сойлауды спикерлар. Шуңа күрә, уку йортларында балаларны заманча юнәлешләр белән таныштырып калырга гына түгел, шуннан да һөнәрне сойларга этәргеч бирә торган реаль мөхит тудырга кирәк диялар. Соңғы бірнеше елда Әлмәт районында эшмәкәрлек буенча тулай территориаль продукт өлеше арта бара. 2023 елда күрсәткечләр 5,6% булса, хәзер исә 6,3%-ка җитә. Бу икътисади чынбарлык һәм сәнәгатьнең технологик трансформациясе шартларында квалификацияле белгечләргә өстәмә ихтыяҗ да тудыра. Если на дорогие деньги мы, как муниципалитет, повлияем... Муниципалитет буларак кыйммәтле акчага без кызганычка каршы берничек тә йогынты ясый алмыйбыз. Үзәк банкка йогынты ясауның кораллары юк бездә. Ләкин кадрлар мәсьәләсен хәл итүдә без теге яки бу дәрәҗәдә нәкъ менә белем бирү очрашулары, семинарлар, алдынгы эшмәкәрләрнең кадрлар мәсьәләсе тәҗрибәсен тиражлау, шулай ук яңа белем бирү программалары аша ярдәм итә алабыз. Решение кадрового вопроса для передовых предпринимателей, также новых образовательных программ. Уку йортлары бирә торган белемнәр һәм эш урыннарында таләп ителә торган практик күнекмәләр арасындагы аерма бу бергәләп хәл итәргә кирәк булган проблема ди оештыручылар. Узган очрашу нәкъ менә шушы максатны теория һәм практика арасында ныклы күпер төзүне күз уңында тотты. Эшмәкәрләр ягыннан мәгариф системасына конкрет сораулар һәм теләкләр яңгырады. Алсу Нуриева, Рамил Бизартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтле Татарстан Республикасы хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы оештырган хезмәт кешесе милли премиясе лауреатлары исемлегенә кергән. Бу бәйге хезмәт өлкәсендәге күренекле казанышларны тануга һәм бүләкләүгә юнәлдерелгән. Анда республиканың барлык районнарыннан технологик лидер, иң яхшы остаз, яшь белгеч, гаилә хезмәт династияләре, ветераннар советы һәм хезмәт патриотик тәрбиясе номинацияләре буенча килгән 158 гариза каралган. Нәтиҗәдә төрле өлкә экспертларыннан торган комиссия премияның республика этабында бүләкләнәчәк һәм номинациядә 3 җиңүчене билгеләгән. Яшь белгеч номинациясендә Әлмәтнең Татнефть биотех фәнни җитештерү берләшмәсе проектлар төркеме җитәкчесе Ойдар Миңнебаев та бар. Бу җиңү егетнең тырышлыгын һәм һөнәри казанышларының әһәмиятен, шулай ук республика территориясендә инновацион технологияләр үсешенә керткән өлешен ассызыклый диелә хәбәрдә. Көз башланды, демәк дача һәм хуҗалык участоклары территорияләрен кышка әзерләргә вакыт. Шул ук вакытта бу чор янгыннар ихтималы артуыда ди белгечләр. Кыры үлән һәм үсемлек калдыкларын яндыру гадәттән тыш хәлләргә китергә мөмкин. Чүп-чарны дөрес яндыру һәм фаҗигаләрдән саклану турында тулырак Алсу Әхмәтҗанова белә. Кипкән яфраклар, коры үлән һәм үсемлек калдыклары җиңел яна торган материаллар. Аларга кечкенә очкыннан да ут кабарга мөмкин. Истә тотарга кирәк. Ут белән саксыз эш итү, сүндерелмәгән тәмәке, ялкын очкыннары һәм электр үткәргечнең эшләмәве фаҗигале нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Янгыннан саклану өчен гади, әмма мөһим куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк ди белгечләр. Разжигать огонь на дачных участках. Дача участокларында янгын режимы кагыйдәләрен исәпкә алып, идән ут чыганагына кадәр рөхсәт ителгән араны саклап кына ут кабызырга мөмкин. Шәхси ишек алдында яки дача участогында бинага кадәр ким дигәндә 15 метр булырга тиеш. Чүп-чарны ачык учакта яндыру 30 см тирәнлектәге чукырда булырга тиеш. Ябык савытта утны, мәсәлән, бочкаларда биналарга кадәр ким дигәндә 8 метр ераклыкта булса, ягарга мөмкин. Бочка металл һәм катын нигезле булырга тиеш, күләме 1 куб метрдан ким булмаган булырга тиеш. Если до построек не менее 7,5 метров. Бочка для сжигания мусора должна быть металлической с твердым основанием, объемом не более 1 кубического метра. Шулай ук Илнур Хаҗиев билгеләп үткәнчә, участокта шашлыкны мангалда биналардан ким дигәндә 5 метр ераклыкта кыздырырга мөмкин. Өстәвенә якын тирәдәге зонаны диаметры 2 метрдан ким булмаган зонаны җиңел яна торган материаллардан чистартырга кирәк. За истекший период 2025 года на территории Альметьевского района произошло... Агымдагы елның шушы көненә кадәр Әлмәт территориясендә 143 янгын чыккан, аларда 6 кеше үлгән һәм 10 кеше зыян күргән. Янгынның төп сәбәпләре электр җиһазларын монтажлауны бузу, утны саксыз эшкәртү, шул исәптән тәмәке тартучылар аркасында һәм мичләрне һәм трубаларны эксплуатациялау кагыйдәләрен бузган очракта килеп чыккан янгын хәлләре бу. Нарушение правил эксплуатации печей и дымоходов.
Әлеге кагыйдәләрне үтәмәгән очракта законны бузучыларга штраф түләргә кирәк булачак. Бу 5 меңнән алып 15 меңгә кадәрле суммадагы акча. Әгәр дә янгын зур зыян китерсә, җинаять җаваплылыгы башлана. 1 елга кадәр иректән мәхрүм итүгә кадәр. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәр судында административ материаллар белән эшләүнең нәтиҗәлеген артыру мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Эшлекле киңәшмәдә әлеге процесста катнашкан барлык якларның вәкилләре, Әлмәт шәһәр суды хөкемдарлары, җәмәгать хөкемдарлары, прокуратура, полиция хезмәткәрләре һәм ЮХИДИ вәкилләре катнашты. Түгәрәк өстәл ведомствоара хезмәттәшлекнең актуаль мәсьәләләренә һәм административ хокук бозулар турындагы эшләр буенча эшнең сыйфатын күтәрүгә багышланган иде. Именно вот сегодня мы встречаемся с теми, кто больше всего направляет в суды, городской суд, мировой суд, административные, то есть материалы по административным правонарушениям. Административ хокук бузулар турындагы материалларны тиешенчә рәсмиләштерү һәм судка вакытында җибәрү проблемасы фикер алышының төп темасы булды. Нәкъ шушы факторларга эшләрне карау вакыты, чыгарыла торган карарларның законлыгы һәм гомумән гадел хөкемнең нәтиҗәлелеге турыдан-туры бәйле. Очрашу Әлмәт шәһәр суды рәисе инициативасы белән оештырылды. Очрашу башында ук ул барлык структураларның тыгыз һәм җайга салынган хезмәттәшлеге генә тәртип бузучылар өчен җәзаның котылгысыз булуын һәм гражданнарның законлы хокукларын тулысынча үтәүне тәэмин итәргә мөмкинлек бирә дип сызыклады. Узган елда беренче инстанция буенча туктатылган эшләр 25 булса, быел бер очракта теркәлмәгән. Сотрудники полиции при составлении, то есть административных... Хәзер полиция хезмәткәрләре җәлеп ителүче затларга карата административ материаллар төзегәндә барыбер төплерәк эшли, яхшы нигезлиләр һәм дәлилләр куялар. Һәм узган ел барлык килгән материалларда нәкъ менә сезнең беренче инстанция документлары буенча карарлар кабул ителгән. Решения приняты именно по вашим этим постановлениям, как по первой инстанции. Конструктив диалог барышында очрашуда катнашучылар беркетмәләр төзегәндә һәм документлар әзерләгәндә җибәрелгән еш очрый торган хаталарны һәм җитешсезлекләрне җентекләп тикшерде. Бирелүче мәгълүматларның тулылыгы, документацияны рәсмиләштерү тәртибе һәм процессуаль вакытларны үтәү кебек проблемаларга аеруча игътибар бирделәр. Материалы очень долго не направляются в суд. То есть определение о направлении дела в суд, например, выносится 1 июля, а фактически дело приносится на рассмотрение спустя 1,5 месяца. И это повальная проблема. Җитешсезлекләрне бетерү өчен суд вәкилләре хокук органнарындагы хезмәттәшләренең игътибарын материалларны кире кайтарның сәбәпләренә юнәлттеләр. Шулай ук практикада барлыкка килә торган бәхәсле моментларны да аңлаттылар. Понимаю, у вас суточные сотрудники работают, то есть сутки подежурили, то есть 2 отдохнули, там или в отпуск ушли, или в командировку ушли. Но это должно быть у вас регистрироваться, то есть принимать меры для того, чтобы оперативно эти материалы направлять в суд для принятия решения. Суд эшчәнлеге турында гомуми мәгълүматларны яктыртудан тыш, Тәлгат Гаделшин суд системасындагы яңалыклар турында да сөйләде. Азнакайда 15 сентябрьдән 21 сентябрьгә кадәр иминлек атналыгы бара. Әлеге акция балих булмаган балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләрен профилактикалау максатыннан уздырыла. Атналык кысаларында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләренең үтәлешенә контрольны көчәйтәчәкләр, мәктәпләрдә тематик дәресләр дә үткәреләчәк. Шәһәр урамында башлангыч сыйныф укучылары катнашында узган чара хакында тулырак коллегаларыбыз сюжетында. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы атналыгы кысаларында уздырылган чарада шәһәрнең 2нче мәктәбенең 1нче сыйныф укучылары катнашты. Сами самостоятельно через пешеходный переход начали ходить в школу? Да. Да, молодцы, у вас получается? Да. Хорошо, тогда мы с вами сейчас повторим некоторые правила. Россия Эчке эшләр министрлыгының Азнакай районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлеге начальнигы полиция капитаны Ринат Гайнетдинов һәм Азнакай районы дәүләт автоинспекциясенең пропаганда линиясе буенча муниципаль хезмәткәре Миләүшә Гыйсаддинова балаларны юл хәрәкәтенең төп кагыйдәләре белән таныштырдылар. Юлларда куркынычсызлыкны арттыру өчен яктылыкны кире кайтара торган элементларны куллануның мөһимлеге турында сөйләделәр.
Ну, в темное время суток, да, вот у вас же одежда темная, рубашка только белая, вас становится задалеко уже видно, где-то за 250 метров. Акция барышында катнашучылар урамны җәяүлеләр кичүе буенча үтү кагыйдәләрен кабатладылар. Юлда үз-үзеңне дөрес тоту хакында фикер алыштылар. Именлек атналыгы кысаларында мондый чаралар алдагы көннәрдә дә узачак. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт йортларын бизәүче мураллар сериясы Берлиндагы күргәзмәдә тәкъдим ителде. Бу алтын алмалар турында әкиятләр паблик арт программасы кысаларында төрле елларда төзелгән мураллар һәм бер арт-объект. Күргәзмә Берлиндагы Рус йортында паблик арт Россиянең иҗтимагый киңлекләрендә сәнгать исеме астында уза. Ул илебездәге урам сәнгатенең эволюциясенә һәм аның шәһәр тиңдәшлеген формалаштырудагы роленә багышланган. Новь бюросы бу масштаблы инициативада катнашучыларның берсе булды. Экспозициядә бюроның гамәлгә ашырылган проектлары, шул исәптән Татарстан Республикасыннан фотосурәтләр тәкъдим ителгән. Мисал өчен Түбән Камада иң ире паблик арт әсәрен иҗат иткән рәссам Артем Стефановның эшләре белән дә танышырга мөмкин. Күргәзмә 2026 елның 31 июленә кадәр дәвам итәчәк. Алтын алмалар турында әкиятләр паблик арт программасы 2018-2023 елларда Әлмәттә Татнефть компаниясе тарафыннан стрит артын тикшерү институты һәм Новь бюросы белән берлектә гамәлгә ашырылды. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.